Бисмиллаһир рахманир рахим. Рәхмәте вә мәрхәмәте безләргә чиксез дәрәҗәдә киң булган Аллаһ исеме белән башлыйбыз. Әссәламегаләйкүм, газиз милләттәшләр! Бүген без яңа сәхифәләр белән янәдән сезнең алда. Исәнмесез, туганнар! Сезләргә бу мөбарәк вә мәгърур Рабигуль Ахыр аеның һәр көненә җәүһәр күңел түребездән бер сөю тәкъдим итәчәкбез. Әйе, Балкыш программабызның бүген нәүбәттәге чыгарылышы. Без анда сөекле пәйгамбәребезнең ихлас белән гамәл кылыйк, без бу дөнья кунаклары дип боерган хәдис шәрифенә таянып, хезмәт, бары тик хезмәт белән генә без фазыйләтле, өстен җәмәгать вә милләт була алуыбыз хакында сүз алып барачакбыз. Бүген сезнең игътибарыгызга Иран Ислам Республикасыннан килгән эшкуарлар һәм аларның асыл максатлары турында сезгә тагы да мәгълүматлар биреп, инде Раббымыз Аллаһның Җанлы һәм җансызлар, бөҗәкләр һәм кошларга да тәкъдир ителгән аларның хезмәт итү ысуллары хакында Яфрак кырмыскалары дип исемләнгән нәфис фильм тәкъдим итәчәкбез. Бисмиллаһир рахманир рахим. Миһербан һәм мөхәббәт иясе булган Аллаһ исеме белән башлыйбыз. Сөекле пәйгамбәребез хәзрәте Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең догасында ихлас белән гамәл кылыйк, без бу дөнья кунаклары дип әйткән сөннәтенә һәм дә Мөкатдәс китабыбыз Коръән Кәрим аят җәлиләрендә Үдхулү фиссилми кәффәтә, иминлеккә берләшеп каушыйк. Һәм дә мәшһүр ислам галиме Исмәгыйл Гаспраның Бер булып, тере булып, эре булып, гамәлдә һәм фикердә бер булып яшик, дип боерган нәсыйхәтен дә күңелебезгә алып, без бүген тагы да сөекле пәйгамбәребезнең, Мөселманнар, җир йөзенең кайсы гына дәүләтләрендә, кайсы гына кыйтгаларында яшәсәләр дә, бер-берсен танып, өйрәнеп, күреп, мәдәниятләрен, шатлык-куанычларын уртаклашып, булса, хәсрәтләрен дә бүлешеп яшәүләрне нәсыйхәт иткән. Әйе, бүген безнең программабызда гамәл, хезмәт турында сүз барачак. Безнең сөекле пәйгамбәребез хәзрәте Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейһи вә сәлләм үзе дә һөнәре белән сәүдәгәр иде. Бу хезмәтләрне дәвам итүчеләр, димәк, аның сөннәтен җиренә җиткерүчеләр. Газиз кардәшләр! Бүген Башкалабыз Уфа кунаклары рубрикасында бездә кунакта Ислам Иран Җөмһүриятеннән килгән эшкуарлар, сәүдәгәрләр. Алар сезнең каршыгызда. Мөхтәрәм Мөхәммәдсадыйк Фазылзадә җәнаплары. Аның белән янәш Мөхәммәд Мудаббир вә Гали җәнаплары Кыяраш Дилпазир. Хуш килдегез безнең мәмләкәтебез, безнең ватаныбыз, олуг ватаныбыз Русия, әлбәттә, безнең җәннәт кебек мәмләкәтебез Башкортстанга. Әлбәттә, без сезнең белән бүген максатларыгыз, безнең үткәннәребез, бүгенгесе һәм киләчәгебез хакында, ике дәүләт арасында, ике милләт арасында тиҗарәт дибез, сәүдә эшләренең планлаштырылуы турында һәм бу эштә үзебезнең гайрәтләребезне, үзебезнең өлешләребезне кертү турында да сүз алып барачакбыз. Хөрмәтле вә гыйззәтле Мөхәммәд Садыйк Фазылзадә җәнаплары. Тагы да бер илһам, бер дәрт белән республикабызга килдегез? Максатларыгыз, өметләрегез хакында бераз әйтсәгез иде. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Безләргә рәхмәте вә мәрхәмәте чиксез дәрәҗәдә киң булган Аллаһ исеме белән башлыйм. Мин җан йөрәктән сезнең чакыруларыгызны, дәгъватларыгызны һәм шушы бер мәхәббәте киң һәм дәрәҗәле булган җөмһүрияткә, бу республикага килдек бер сөю, бер сәгадәт белән. Бу дәвердә, бу гасырда Русия һәм Иран мәмләкәтенең сәяси эшләре дә уңайлашты. Бу безләргә ишек, бәрәкәт ишекләре ачылуының бер ишаратыдыр. Вә иншалла ба ирадеи Худаванд касд тиҗарәт бейн ду милләт Безнең өчен Иран бу вә шатлык, Уфа бу ке мәркәзе куанычтыр. Без Башкурдыстан Иран аст мәмләкәте һәм Башкортстан вә равабите хәсәне республикаларыбыз арасында һәм мәхәббәт, һәм бейн ду милләт малларыбызны ро бе алыш сурәте биреш таамул, итәчәкбез. Бу табадул, безнең калаһае сәүдә морид максатларыбызның нияз асылыдыр. ду милләт ро Без бу иншалла анҗам эшләребездә бидим. тик Аллаһыга Умидварим ки гына иншалла Худаванд сыгынабыз күмәк куне вә һәм ма битуним дар ин сезнең хәрәкәт өчен муаффак һәм бишим вә үзебез пиши өчен шума иншалла тырышлык, сәрфәраз бошим. гайрәт белән бер нәтиҗәләргә ирешүләр насыйп әйләсен дип догалар кылмактамын. Каршыгызда Мөхәммәд Мөдәббир. Ул Иран Җөмһүрияте Кум шәһәренең Увайс Карани исемендәге университетның исап-хисап мөхәндис кафедрасында укытучы. Әйе, Мөкатдәс китап Инҗилдә язылганча, Мәктүбү фи Инҗил, кәмә тәдину түдәнү, вә бил калиддә тикталү тукталү. Бу дөньяда гомер кичергәндә ничек үлчәсәң, үзең дә шулай үлчәнерсең. Ничек хөкем итсәң, үзең дә шулай хөкем ителерсең. Аят җәлиләренә таянганда, әлбәттә, Мөхәммәд Мудабир җәнапләренең хезмәте бик җаваплы һәм бик катмарлы. Ул университетта укытучы, фән белгече. Хуш килдегез, Мөхәммәд Мудабир җәнапләре. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ман һәм бе нобе худам тәкъдир ва тәшәккүр микунам аз җанабе устад Әлбәттә, минем дә күңелемә сыймаслык Мөхәммәд хәзрәт шатлык, ки ма ро куанычларым бар. дәгъват Бу кәрдән бе ин шәһр ва бе ин чакыруыгыз кишвәр һәм бу ва гүзәл дар мәмләкәттә мәрһәлә балатар аз дәүләте эшкуарлык мөхтәрәме эшләре күңелебезне Җөмһүри шушында салып, Башкортстан ва һәм дә дәүләте инде мөхтәрәме Җөмһүри без Русия монда тәшәккүр вә тәкъдим микунам сәламәт ки ин мәгънәви имкан ро барои орлыклар ма фароҳам чәчеп, кәрдәнд аның шытымнарын, битуним аның бо үсеп хыяли чыккан асуде яфракларын, иртигаи агачларын, равабити җимешләрен бейне дә тоясыбыз Иран ва килә. Русия бипардазим. Олуг Русия Ва мәмләкәтенең дусларым, президенты һәм дә аз һәм инҗа Башкортстан Республикасының һимаят җитәкчесе, мәрдүме башлыгының азиз ва мөхтәрәме сөйләүләренә Җөмһүри һәм Башкортстан теләкләренә ро җәлб күрә кунам. Бе ин ки без дә әгәр боларны аңлап һәм төшенеп бетунан бо һимаятҳои унҳо тәкъдир мо кулы белән бетуним бу равабит мөмкинчелекләрдән бейн Иран ва файдалануны Русия ро иртига һәм бедим, бу республика барои белән һәр ду аның тараф халкы, мубарак аның ва меймун хөкүмәте хоҳад буд. һәм, әлбәттә, аның дин әһелләре белән аралашуны үзебезнең мөкатдәс бер вазифабыз дип саныйбыз. Безнең Вә динебез мутагид астам аякта ки торсын һәм көчле дин һәм гайрәтле омаде булу өчен барои аның инсонҳо дин тотучылары, як аның зиндагие халкы муқаддас ва һәм, роҳати дар әлбәттә, дунё биофарине бу сәүдәгәрләре көчле, иқтисод гайрәтле зирбинои булса, дине. бу ил дә, Лиза бу милләт тә, бу халык та һәммәе көчле булыр. کسایی Димәк, که به نوعی خدمت бу میکنند به безнең مسائل өчен дини ва фарҳангии яхшы бер форсат. ҷомеаи Ихлос ки инҷо Башкортстан меҳмон Республикасы нишастем, Уфа муассисаи башкалабыз Увайси Ихлас Қарани ки дар мәхәлләсе хидмат аркылы нишастем. һәм ҳимояти шумо хөкүмәт, бузургворон Башкортстан ро хөкүмәтенең миталабим. җитәкчеләре аркылы һәм дә монда яшәгән сәүдәгәрләр белән бер мөнәсәбәт кору ул безгә бик яхшы мөмкинчелек һәм бу юнәлештә без дә күңелебезне салып бу юлларны яктырту өчен гайрәт итәчәкбез. Каршыгызда Ислам Иран Җөмһүриятенең тагы да бер сәүдәгәре, Кыяраш Дилпазир җәнаплары. Хуш килдегез безнең мәмләкәтебезгә, безнең республикабызга. Кыяраш кардәш, мөкатдәс китабыбыз Коръәндә бик күп тапкыр гамәл һәм гыйбадәт хакында һәр аятлар бу сүзләр янәш бара. Кайда гамәл, шунда гыйбадәт. Кайда гыйбадәт сүзе, шунда гамәл. Димәк, безнең динебез гамәлдән айры түгел. Дилпазир кардәш, сез менә җир йөзендәге шөһрәтле Ислам Иран җөмһүриятенең вәкиле. Менә бу тиҗарәтчеләр яки сәүдәгәрләр арасында бу аятка ничек таянасыз һәм сез моны ничек гамәлдә тотасыз? بسم الله الرحمن الرحیم و با تشکر از حضرت عالی جناب محمد حضرت عزیز از Мөхтәрәм دعوتشون Дилпазир кардәшебез, توسط این үзенең تیمی که ما безнең خدمتشون رسیدیم мәмләкәтебез Башкортстанга килүенә همونطوری бик که шат. پیرو һәм безнең آیین исемнәргә рәхмәт әйтә. اسلام و Сөекле пәйгамбәребез үзенең насыйхатларында بزرگ دینمون мөселманнарның Хәзрәте Пәйгамбәр әлбәттә саллаллаһу гайрәтле, көчле, фәрмүдән куәтле ки, булуларын тели. Әгәр дә اقتصاد фәкыйрьлек килсә, бу ریشه милләтләр دینی башка رو میتونه милләтләрнең تقویت басымы بکنه кулы و астында میتونه калачаклар. Һәм انجام عملیات اقتصادی خدمت و etmegen پیگیری milletlerinin موضوعات اقتصادی dinlerine و de تلاش türlü برای zayıflıklar, türlü پیشرفت jaysızlıklar gelir. اقتصادی میتونه Biz جامعه bu ayet مسلمین رو celilerini, ارتقا bu بده و сөекле فقر رو از بین peygamberimizin ببره و nasihatlerini به تمام йөрәгебезнең مسلمین түрендә کمک کنه саклыйбыз. Бу безнең ما تلاش уртак میکنیم хезмәтебез. و Иран از خدای Ислам بزرگ Җөмһүрияте һәм Русия мәмләкәтенең توازمندیم уртак бер хезмәте. که در مسیر لکن توسعه خدمت تجارت اول بین البته المللی بخت بین ایران اول و روسیه Зур بالاخص мөмкинчелек. یوفا Әгәр дә бу хезмәтне مرکز бәндәләр сөеп, باشکردستان мөхәббәт белән بتونیم башкаралар икән, فعالیت‌های ул аларга اقتصادی بیشتری رو җиңеллек بین китерә, دولت ул газапка و килми, ул ملت күңел این хушлыгына бәндәләрне شهر و хозурга استان китерә. و حتی Һәм روسیه менә шушы به ике پشتیبانی дәүләт арасында مرکزیت булган мал دولت мөлкәтләребезне فدرال تلاش монда های китерү, اقتصادی خودمون аны رو توسعه таныштыру بدیم һәм әлбәттә کالاهای Русиядән дә صادراتی безнең ایران رو تا جایی که мәмләкәтебезгә, امکان داره җөмһүриятебезгә و китерү برای ни این дисәк тә бу مردم безнең асыл قابل استفاده максатыбыз است به һәм دستشون برسونیم халыкларыбызны و در این һәм مسیر هر рухи تلاشی һәм که матди میتونیم якларын برای اقتصاد якынлаштыру بهتر بین این دو максатында ملت تلاش کنیم яшибез. در Инде رابطه با صادرات бу көннәрдә محصولات без کشاورزی و Башкортстанның غذایی از ایران эшкуарлары به белән روسیه Моны و ничек بعد از гамәлгә اون куярга, аның یوفا و нечкәлекләрен مرکزیت һәм استان технологиясен باشکردستان өйрәнүне ният با иттек һәм حمایت инде دوستان عالی берничә جنابانی که эшкуарлар در белән اینجا تشریف دارند күрештек. و از ما Безнең حمایت کردن و байлыкларыбыз تلاششون بر این Русиягә بوده که китерәчәк ارتباط ما رو با малларыбызларның берсе, تجار این мәсәлән, منطقه و бер تجار юнәлеше ул مسکو коры وصل җимешләр, بکنن و توی фисташка, یوفا مرکزیتی داشته باشیم برای роза تجارت. майлары, در رابطه با محصولات شفران، خشکبار میوه‌جات خشک هم ده سبزیجات خشک сәнгати مواد әсәрләр, غذایی ایرانی киемнәр که میتونه در булачак. دسترس همه Бу مردم бер аның این юнәлеше. استان و Ләкин مسکو безнең قرار بگیره эшкуарларыбыз و тагы да күп امیدواریم که кырлы, بتونیم در این күп مسیر төрле توسعه сәүдә همکاری эшләре بیشتری رو داشته ният باشیم итәләр. Менә و البته با инде تجار اینجا Башкортстан ارتباطاتی رو һәм داشتیم که Кум پیرو اون шәһәрендәге قراره که яшәгән این ارتباطات رو مستحکم تر کنیم сәүдәгәрләр арасындагы мөнәсәбәтләр менә шушы адымнардан башланачак. Мөхтәрәм Дилпазир кардәшебез, хөрмәтле вә гыйззәтле Мөхәммәд Мөдәббир вә Фазылзадә кардәшем, сезгә рәхмәт. Аллаһ сезләргә юлдашчы булсын. Гамәлләрегез саф һәм мәхәббәтле булсын. Әйе, кардәшләр, үзегезгә мәгълүм, динебез ислам хезмәтне һәм гамәлне һәр вакыт янәш куя. Ләкин исламда мал артыннан куып, дөнья гына кую, куу ислам принципларына туры килмәс. Ә инде кеше ахирәтен дә, дөньясын да уйласа, бу ислам шәригать кануннарына туры килер. Сөекле пайгамбәребез бер заман үзенең сахабәләре янында янына ике кыска таяк куйды да, берсен читкә атып бәрде. Сахабәләр сорадылар, бу ишаратның мәгънәсе нидән? Дигәч, Пәйгамбәребез аларга аңлатты. Менә бу мин читкә, еракка ыргыткан таяк, бу дөньядыр. Адәм балалары шул дөньяны куып, дөнья малы артыннан чабышып, йөгерешеп, гомерләренең ничек үткәнен сизми дә калырлар. Ә менә бу минем кырымда калган икенче таяк, бу ахирәттер, ул мәңгелек. Без боларның икесен дә фикерләргә тиешбез. Менә шулай итеп кенә без бу фани дөньяда бәхет, бәрәкәттә, сөю, сәгадәттә гомер кичеребез. Инде ахирәттә булганнарыбыз да минем шәфәгатемдә булырлар дип бәян итә. Газиз җәмәгать, хәзер сезнең игътибарыгызга Аллаһ Тәгаләнең үзе тарафыннан җанлыларга һәм җансызларга да, кошларга да һәм хайваннарга да иң әүвәл акыл һәм фикер белән илһам иткән адәм балаларына да гамәлне, эш, хезмәтне фарыз кылган, хәзер сезнең игътибарыгызга яфрак кырмыскалары дип исемләнгән аларның хезмәте, аларның хаят тормышы хакында кечкенә бер нәфис фильм тәкъдим итәбез. Яфрак кырмыскалары. Дөньяда 500 төрле кырмыска токымлары бар. Боларның һәрберсенең үзләренә генә хас бер яшәү рәвеше һәм үзләренә генә күрә һөнәрләре бар. Яфрак тураучы кырмыскалар да шул төрләрнең берсе. Гаскәр-гаскәр булып агачны камап алалар да, барысы да ни эшләячәкләрен яхшы беләләр. Менә бер үрнәк. Хәрәкәтләре тигез, хатасыз, һичбер очраклылык әсәре юк аларда. Һәрбер кырмыска эшен иң мөкәммәл шәкелдә башкарырга тырыша. Һичберсе авырсынмый, иренми, азап та чикми. Туралган яфракларны кайда алып барырга, нишләтергә икәнне барысына да билгеле. Соңыннан яфраклар туралып, чәйнәлеп, йомшак хәлгә китереләчәк. Аннары махсус бүлмәләргә урынлаштырылачак. Дымлылык 60% һәм 25 градус җылылык яфракларны саклар өчен иң яхшы шарт. Яфраклар нык кипкән булса, аларны төнгә калдыралар. Инде бик дымлы булсалар, кояшка куеп торалар. Шул арада яңгыр килеп чыкса, алар юешләнсә, бу эшләр яңадан кабаттан башкарыла. Туралып, чәйнәлеп җир астына җыелган яфраклар бераздан ашамлык булып җитешәчәк. Кырмыскалар үз куллары белән җитештергән ризыкны бик яратып ашаячаклар. Әйе, бу эш бер тәртип белән, киләчәккә карап эшләнелә. Бу тырышлыкның бөтен мәртәбәләре бер мөкәммәллекне күрсәтә. Ләкин кырмыска эшләгән эшенең атналардан соң булачак нәтиҗәне кайдан белә соң? Берәүләр инстинкт диярләр. Ләкин инстинктның нәрсә икәнен аңлата алган бер галим әле бу дөньяга чыкмады әлегә кадәр. Алар хак булмаган илаһларына бер исем генә тактылар. Чөнки алар фикерли белмәгән бер табигатьне һәм сукыр очраклы хәлләрне генә дәлилгә алдылар. Боларның көчләре, гыйлемнәре исә бер кырмыскага ашамлык җитештерүне, ашар ризык әзерләүне өйрәтергә җитмәс иде. Кырмыскага бу сәнгатьне өйрәтер өчен шундый бер гыйлем кирәктер ки, кырмысканың ихтыяҗын, яфракның тәкъдирен берлектә күрсен. Шундый бер кодрәт кирәктер ки, кырмысканы яфракка, яфракны кырмыскага күрә яратсын. Һәм шундый бер ихтыяр көче кирәктер ки, кырмысканы теләгәне кебек яратсын, теләгәне кебек эшләтсен. Сүзнең кыскасы, галәмнәрнең Раббысыннан башка кырмыскага Раббы булырлык һичбер барлык юктыр бу җиһанда. Мөкәммәлдер кылган эшләре аның, хикмәтенә акылы җитмәс һичкемнең. Никадәр шатлыктыр ки, безләргә балкыш килә. Көндәлек мәшәкатьләрдән, сагышлардан, хәсрәтләрдән аерган бер программа башлыйбыз. Балкыш программасында сез милләтебезнең йөзек кашы булырдай шәхесләре, күркәм гаиләләре белән танышырсыз. Җомга һәм һәр җомга кичке сәгать 8-дә очрашкан саен без сезләргә җан тынычлыгы бүләк итәчәкбез. Балкышны карагыз. Кабат-кабат карагыз. Бергәләшеп карагыз.